Шағир Сүлейман Мүліков 1940 елда хәрби хезмәткә алына. Ул сугышны Көнбатыш Украинада шик сакчысы буларак каршы ала һәм 1941 елда батырларча һәлак була. Күзләрең зәңгәр булганга зәңгәрем дип атадым. Былбылым син, күз нурым син, шатлыгым син, аппагым. Сагындыра әйткән сүзең һәм күзең, йомшак кулың, күз нурым син, акыллым син, өметем син, матурым.